Milli мәдәниятләр һәм традицияләр елы уңайыннан республикабызда төрле фестивальләр үткәрелә. Мәдәният министрлыгы Татарстан районнарының мәдәният көннәрен уздыруны игълан итте. Шул уңайдан Татар дәүләт Курчак театрында күп милләтле эшкә уңган булган оста кулы Кайбыш районы халкы казанлыларга мастер-класслар үткәрде. Районның тарихын сөйләде. Әкият Курчак театрында бүген зур бәйрәм. Казанлыларны Кайбыш районынан килгән кунаклар биетте дә, җырлатты да. Татарстанда 2023 ел милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы дип игълан ителгән иде. Бу уңайдан Кайбыш районы үз күп милләтлеген, кул эшләрен, мәдәниятен, тарихын һәм гореф-гадәтләрен татарстанлыларга җырлар, мастер-класслар аша күрсәтергә булды. Районыбызда күп милләтле халык яши. Аның бар урысы да, чувашы да, татары да. Без инде элек-электән дус тату нәмәдә яшибез. Менә аларның тагын да бүген инде киңәеп дип әйтергә кирәк. Үзебезнең республика сәхнәсендә киңәеп, тагын да матур иттереп, үзебезне күрсәтер өчен инде килдек. Ул инде тагын да безне дуслаштырыр, тагын да безне ныгытыр дип ышанып калабыз. Кайбыш районының тарихы 17-нче гасырда башланып, бүгенге көнгә кадәр өзелмичә саклана бара. Иҗат коллективлары, мәктәпләр, түгәрәкләр әлеге тарихны барлауда һәм саклауда үз өлешләрен кертәләр. Казанлылар җырлардан һәм ризыклардан башка Кайбыш районындагы кул эшләре белән дә таныша алды. Алар керамикадан ясалган курчакларны ясарга һәм буярга өйрәнделәр. Biz indi özümüzün ustalarımızı, özümüzün icatımızı, şuşa Kazan halkına, Respublika halkına күрсәтүебез белән бик гурурланабыз. Һәм әлбәттә бу күргәзмәләр юкка гына түгел. Чөнки монда безнең әби бабайларыбызның элек эшләгән кул эшләре. Республикабызның матди һәм рухи байлыгы нәкъ Кайбыш кебек төбәкләребезнең кабатланмас үзенчәлекләренә, анда яшәүче халыкларның бердәмлегенә бәйле икәнлегенә менә шундый аралашу күрешүләрдән соң тагын бер кабат инанасың. Искәндәр Гамалдинов, Искәндәр Төмәнов, Татарстан яңалыклары.